Гөлнара Хайдарова. Кечкенә болытның зур хыялы. Зәңгәр күк йөзендә бер кечкенә генә болыт яши. Бик хыялы юл. Башка болытлар рәхәтләнеп күктә йөзеп куышлы уйнаганда, ул җирдәге балалар артыннан карап ятарга ярата. Болытның алар белән дуслашасы килә. Малайлар кызлар күрсен дип, ул төрле кыяфәткә керә. Әле йөгерек куянга, әле әкрен ташбакага, әле нәни көчеккә әйләнә. Хәтта зур юлбарыска да әверелеп куя. Тик балалар күккә күтәрелеп тә карамыйлар шул. Моны күргән нәни болытның аларга ачуы килә. Ул усалланып, куе зәңгәр төскә керә. Аннары нишләргә белмичә елап җибәрә. Балалар яңгыр, яңгыр дип кычкырып, тизрәк өйләренә керергә ашыгалар. Менә бер көнне болыт күктән җирне күзәтеп ятканда, аның янына шаян җил малае килеп чыкты. Ул битен зур итеп кабартып, җиргә, агачларга, сулыкларга өреп уйный иде. Болыт моны күреп алды да: "Җил, син нишләп болай тәртипсезләнәсең?" дип сорады. "Тәртипсезләмим бит", дип елмайды җил. "Уйним гына, аннары беләсеңме? Мин бит файдалы эштә эшлим. Төрле үсемлек ырлыкларын бер җирдән икенче җиргә күчерәм, кошларга очарга булышам, һаваны чистартам." "Сине җирдәгеләр шуңа яратадыр да инде", диде болыт. "Җилле көндә балалар оча торган йыланнарын күктә очыртып уйныйлар. Олылар да, эссе көндә син чыксаң, рәхәтләнеп сулыш алалар. Минем генә җирдә бер дустым да юк." Җил белән сөйләшә-сөйләшә, болыт кич җиткәнен дә сизмәде. Инде караңгы төшкән иде. Башка болытлар йокларга ятканга, күк бушап калгандай булды. Шул вакыт күктә түгәрәк ай калыкты. Аннары бер-бер артлы йолдызлар кабына башлады. "Сез шундый матурлар", диде болыт ай белән йолдызларга карап. "Җирдәгеләр сезне шуңа яраталар да инде." "Мин караңгыда җирне яктыртам", диде ай. Менә төн якта урнашкан тимер казык йолдызы адашкан кешеләргә юл күрсәтә. "Менә ничек икән бит", диде болыт малае. Һәм ай белән йолдызларга тәмле төшләр теләп, йокларга ятты. Ул уянганда күктә якты кояш балкый иде. "Кояшкай, син шундый якты, шундый матур", диде болыт. "Синең нурларың җирне җылыта, алмаларны, җиләкләрне кызарта. Шуңа күрә сине һәркем ярата." "Рәхмәт, болыт", диде кояш. "Беләсеңме, табигатьтә һәр нәрсәнең кабатланмас үз урыны бар. Тик менә мине генә беркем дә яратмый", диде болыт күңелсезләнеп. "Мине күрүче дә юк. Усаллансам, я елап җибәрсәм, шунда ук миннән качарга торалар." "Син дә табигатькә бик кирәк", диде кояш. "Болытлар җирне артык эсседән һәм корылыктан саклый. Хәтта син елаганда җиргә төшкән яңгыр да үсемлекләрне дымландырып тора." "Мин дә кирәк икән", диде болыт һәм елмаеп җибәрде. Нечкә күңелле болытның кояшның җылы сүзләреннән күңеле тулды. Шатлыгыннан җиргә күз яшьләре тәгәрәде. Җылы ләйсән яңгыр ява башлады. Моны күргән кояш якты итеп елмаеп куйды. Шул вакыт көтелмәгән хәл булды. Җирдәге балалар яңгырдан куркып өйләренә качмадылар, күккә карап авызларын ачып калдылар. Әминә исемле нәни кыз аптырап әнисенең итәгеннән тартты. "Әнием, күктә нинди матур күпер бу?" "Бу Салават күпере", диде әнисе елмаеп.